Александр Сергеевич Пушкинның туына 225 ел тулу уңайыннан без бүген иртәнге шейләр әдәби иртә оештырырга уйладык һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз тәмле итеп үзләренең шигъри юлларын безгә җибәрәләр. Укыйгали, намыс аеруча күңелемә хуш килде. Болгар радиосы иртән тәмле шәйгә уята. Кире уеннары белән бик күп бүләкләр уйната. Сабан туйларын зурлый ул чакыра әллә кайдан. Әле ярый безнең өчен туры эфир уйланган. Хәбәрләрне җиткерә ул, хәл-әхвәлләр сораша. Күпләребез таныша шул Болгар радиосы аша. Миннән сезгә иртәнге бүләк, хөрмәтле Болгар радиосы хезмәткәрләре, сезне Чүпрәле районына сабан туйларга чакырам. Өем, бакчам бик зур, үземә кунакка кайтыгыз. Гөлнар Әхмәтҗанова, Чүпрәле районы Иске Ишле авылы. Кайтабыз бит? Хәзер үк кузгалыйкмы икән юлга? Мин инде ирем белән яшәгәндә, кызым булганда 2 блокнот шигырь яздым. Бер егеткә үлеп гашыйк булган идем. Ул да кебек иде. Шигырьләр үзләреннән үзләре башка килеп торды. Юк, андый-мондый хәл булмады. Хыялда гына калды. Хәзер дә языштырам, берәр юбилейга, туйга барганда, монысы инде икенче төрле, уйлап язасың. Шигырьләрне язып тормыйм, күп алар. Сез сөйләгәч искә төшеп китте. Ярар, минем язуым шулай гына калсын дигән радио тыңлаучыбыз. Карагыз әле, сез ул 2 блокнотны бүгенге көндә дә саклыйсызмы? Аны берәрсе күрсә. Ничек аңлатасыздар нәрсә дип? Нигә сез аны китап итеп чыгармыйсыз? Бастырып. 2 блокнот бит ул. Ничә битледер әле? 12 битле була бит. Нигә 12 битле блокнот ул? Дәфтәр түгел бит сиңа.